Патриотизм дәріслері Россия гимні һәм әлемні көтеру. Республика педагоглары традицион август конференциясына жиылып, мәктәп программасында булган масштаблы үзгәрешләр турында фикер алышты. Каралган мәсьәләләр арасында Татарстанның дәүләт телләренә кагылышлысы да бар иде. Тулырак алдагы язмада. Такого оборудования мы еще не видели. Биология дәресендәге тикшеренү нәтиҗәләре белән хәзер онлайн рәвештә алмашырга һәм аларны электрон архивта сакларга була. Яшел Үзән укучыларының әлегәчә мондый мөмкинлекләре юк иде. 1200 укучыга исәпләнгән Ломоносов исемендәге лицей Яшел Үзәннең 90 еллык юбилеена зур бүләк булды. Татарстанның мәгариф инфраструктурасын яхшыртуга 4 елда 40 миллиард сум акча юнәлтелгән. 2022 елда республикада цифрлаштыру елы, мәктәпләргә 12 000 компьютер тапшырылды һәм тагын шуның кадәр алыныр дип көтелә. Электрон белем бирүнең яңа версиясе укытучыларны кагаз эшеннән арындыра, тиз арада хисап тотарга мөмкинлек бирә. Укучылар өчен кушымталарда да кызыклы мөмкинлекләр бар. Возможность отслеживать рейтинг в классе и рейтинг среди классов. Да, они очень любят подобные обновления. 22 елның 1 сентябрьннән республика мәктәпләренең уку планнарында әтиәниләрнең сайлап алу нигезендә Татарстан Республикасы дәүләт теле, татар теле предметы кертеләчәк. Татар телен дәүләт теле һәм туган тел буларак укыту агымдагы елда федераль реестрга кертелгән. Сегодня на выставке мы видели очень интересные. Бүген без күргәзмәдә цифрлы белем бирү контентының бик кызыклы мисалларын күрдек. Мәсәлән, татар теле сүзлеге яки татар телендә мультфильмнар. Бу шулай ук мәгариф системасында мөһим ресурс. Уңышлар гына түгел, проблемалар турында да фикер алыштылар. Шуларның берсе яшүсмерләр җинаятьчелегенең үсеше, криминал һәм деструктив агымнар омтылышлары яшьләрне үз рәтләренә җәлеп итәргә тырышулары. Более трети правонарушений, совершенных нашим подрастающим поколением или с их участием, отнюдь не детские преступления, это убийства, грабежи, разбои и кражи. На учетах нашего министерства стоит почти 2500 несовершеннолетних правонарушителей. Шуңа күрә үсеп килүче буынны лайыклы мисалларда тәрбияләү мөһим. Россиядә яңалыкларның берсе булып, үз илеңнең әләмен күтәрү һәм мәктәпләрдә дәүләт гимннарына кушылып җырлау, мөһим темалар турында сөйләшү дәресләре. Разговор о важном, который предполагает обсуждение актуальных вопросов детей с классными руководителями. Необходимо воспитание у подрастающего поколения чувства гражданственности. Максат укучыларны һәр яклап үсеш алган шәхесләр итеп кенә түгел, үз иленең патриотлары буларак та тәрбияләү. Алия Галиуллина, Инна Данилова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.